orta bassın. Tağın kırık kişisini almıştırsın. Koyal yigitler organlar orta bassın. Artan tağın kırık kişisini almıştırsın. Salıp pati qabzi üstten biz bit birden sebebi var. Uram ko'tarilgan min to'liq. Әлі бірнеше ел элеккенә аның исеме бер кемгә дә таныш түгел иде. Ә хәзер аның җырларын Татарстан күләмендә генә түгел, бөтен Россия күләмендә яшьләр тыңлый. Альберт Нурминский. Әлеге исем сезгә таныштыр. Илгиз Илгизә проектының әлеге чыгарылышында без Альберт Нурминский белән эксклюзив рәвештә тавыш яздыру студиясына барып җыр яздырачакбыз. Киттек. Ага. Альберт, привет. Салям, как халя? Привет. Ты шхалер? Нормально, нормально. Ладно. Всем привет. Все, поехали мы? Яздырырга, да? Все. Едем. Что, кайфляр ничек? Что нового, что интересного? Сенің ничек? Нормально? Сіз что-то был вообще қолымда. 33 что-то. Может, посмотреть. Машинада рахат еш? Машинада да, кондер шаптыра. Бұл сенің екінші машина? Екінші? Екінші. Көптен күтіліп алған, мен ертаң кузовтағы. Хыял бұл. Вообще хыял, конечно. Английские глазки деп теге хыялына бізіңше. Нинди җыр яздырабыз бүген? Бүгін Алла берса, Амина син Аббез деген жыр яздырабыз. Кім біле, кім жоқ. Яңартып яздырабыз, да? Яңартып яздырабыз, өзгәртәбез аны яздырак. Бу бит инде Альберт гади машина түгел шулай бит. Гади машина түгел дип, гадимин дип, простой гына машина шунда. Конечно, әлләнсә юк. Ә менә күпмегә алдың сер булмас. Бу машина вообще миңа подарок, әби бүләк итте. Әбинең машинасы бу. Әбинең машинасы да. Әбинең машинасында теге элек әби үзе йөри дә инде, улым ди, что-то минем машина искерде әле ди. Мин концерт акчасын алгансың дип тор. Юк, концерт акчасын әле пока ака аларга була. Акал кылам да әле. Но, әйбәт яхшы дисклар белән теге. А пока маңа бик җитмәс. Менә яхшы, Аллага шөкер, әби инде зарышта. Улым ма дип, малайна дип. Ә булай тизлек яратасың, моны ничек итсең? Булай тизлек яратам инде. Кагыйдәләрне. Кагыйдәләрне әлбәттә саклыйм инде. Әйбәт кенә итеп, дөрес итеп кенә йөрибез. Тәртипле генә юлларда. Бер кешене подряд әйтмичә, бер кешене каты узмыйча. Үзебез ремень тапма. Мин тап куйдым, син тапмадың. Келеп җиттек. Все, әйбәттән килеп җиттек. Хәзер җыр яздырырга керәбез. Җыр яздырырга без и Алла берсе аннары бер кай ялтып килербез, дуслар. Атып, потому что башлар ката юл яздырырга. Шөткәч уйларга ярый. Бер кай. Шо, так что киттек. Ладно, Амина син без ким яздырасың? Яңартып яздырабыз да? Да, Алла берсе әйбәтләп. Ладно, бетереп. Ладно, брат, давай я занят, ладно? Үзгәртәсе җирләре бар иде. Үзгәртәсе бар иде. Это, что, какой текст? Короче, песня. Менә шундый студияда шедеврлар туа. Кайчанда булса барса бетәчәк, безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат узрашырга сәбәп бир киләчәк. Ә урамнарда бетәчәкме? Юк, бетмәсен. Хәзерге вакытта яшик Алла ярдәм итсен. Ярдәм итсен түгел, ул бит язып биргән. Ә без шул юлдан барабыз күзләр ут күргәннән бирле. Очрый кешеләр төрле-төрле. Кирәкми көтәргә акыннарны. Тотып калыр дуслар бу мизгелне. Әй Алла рәхмәт, мин бәхетле. Очрый кешеләр төрле-төрле. Кирәкми көтәргә акыннарны. Тотып калыр дуслар бу мизгелне. Әй Алла рәхмәт, мин бәхетле. Тагын кемнәрне итә алырмын мин. Минем көчтән килсә, мин шат кына амин. Син, без бергә көтәбез. Эзлик бәхетне, әйдә китәбез. Җир кырыена төн айның яктысында. Каядыр еракка бар димеш канат. Уйнап көл ярар, яларга да мөмкин. Әллә кем булып бетти, әмма ләкин кайчанда булса барсы бетәчәк. Безнең урынга бүтән кешеләр киләчәк. Без килгән шикелле калганнар сизмәячәк. Кабат узрашырга сәбәп бир киләчәк.
Kayşanda bulsa barsa bitecek Bizning o'ringa butun kishilar kelajak Ishik bitir bu ham kim kelar biz bilmaymiz Amin, asin, abiz Йо, булган бу? Тихо, беткен, чего уже не хватил это? Как тебе татарский рэп, Яшка? Ништяк. Альберт, а ничего морга? Амин, асин, асин. Амин деген что? Амин, асин, абез. Это вообще типа начиналось как бы, чтобы у нас в дальнейшем все было хорошо, амин. Говорят же амин. А почему-то я думал амин, типа я, асин, абез. Да, алар, да. Вот он команда, ну это так вот. Шеп, шеп. Kayşanda bulsa barsa bitecek Bizning Вот так и живем, в принципе, записались и по своим делам. ham kim kelar biz bilmaymiz Amin, asin, abiz Кем ыйлаган бит менә тавыш яздырып студиясы шундый гаражлар янында була бит. Настоящая пацанская студия. Альберт менә жырны яздырып чыктык. Так, ебет кенә уфаллага шөкер. Эссе булды бу бик кунак. Ничек кийектер? Яхшы, ебет кенә. Менә как раз таки погода да ебет кояш тазрак батып килә. Җиләзләнде дип. Җилле ебет кенә менә табигатьтә кояш юк. Халык, балалар. Яртам шундый теге менә творчестводан соң отвлечься дип әйтимме? Утырырга. Синең белән күрешергә булгач, сөйләшкәч күрешергә дип шундый сорок килде беренче. Нәрсә аңлата Нурминский? Нурминский ул ничек барлыкка килде? Мин торам Балтач районында, анда бар Норма авылы, Норма дигән. Мин дә теге үземә әллә псевдонимнар кушмадым. Дигәндәй, җам Альберт, Норма, Альберт мин Нормадан дип булды да, Альберт Нурминский дип теге. Ә бүгенге көндә җырлау төп эшеңме? Бүгенге көндә юк ул җырлау. Но беләсезме, ул ничек башланган? Мин төп эшем эш бар минем районда, үзе безнең эш бар, гаилә эше дигәндәй. Ә бу җырлау ул электән минем хобби булып килә, но беләсезме, хобби шундый, ул востребованный теге кешеләр арасында һәм кеше аны сорый, кешегә ул кызык. То есть ул хобби как бы даже тоже, ну, шундыйрак әйбергә әйләнә, теге личное уже необходимо дип әйтим шундыйрак. Ә киләчәктә шулай булырга мөмкинме? Төп эшеңә әйләнергә? Иҗат. Әлбәттә, мин Алла бирсә, ул, ну, теге белмим, конечно, ничек булыр, но ышанып калам, теге ул әйбәт булыр, шулай булса, минем җырым, допустим, җырлау, теге төп эш ул мин яраткан эш ул сиңа акча кирсә дигән сүз, ул безнең бәхет. Привет, девочки. Как дела у вас? Yes. Yes. Узнали. Нет, это не он. Он. Давайте подходите, если надо. Я на него. Сейчас говорю, Пока есть возможность. Да. только никому не говори. Давай сфоткаемся. Дай телефон, у меня камера. Давай мы сидя сфоткаемся. А давайте мы все сфоткаемся. Давай. Интервью вакытында менә шундый кичкенә генә пауза килеп чыкты. По-русски говорите. Иди с видео снимайте. У нас тут интервью вообще. Вы войдете в историю как настоящий герой. А мин шрам, что ли? Наверное, да? Давайте. Что говорить? Бер, ике, эш. Да, что я люблю. Можно я сфоткаю? Давай. Менә шулай. Я на вас в Инстаграме подписана. Да, я тоже сфоткаю. Я вас отмечаю иногда. Да? А я была в вашей деревне в Нурме. Да? Вот Да. только что мы разговаривали про Норму как раз таки. Оттуда, говорит, ты Нурминский. Ты знаешь, откуда вообще Нурминский? А вы Алену знаете? Да, Какой? за деревня. Гениатульно? Да. Ну, она говорит, типа с вами постоянно говорит. А да, мы будем вместе что-нибудь споем все Давайте четвером. споем. Давай, какой мы споем? Ту, которую мы Ой, все мама, знаем. момент. Мед на меня газует? Да. Ой, мама, мед на меня газует. Палочкой что-то колдует, как бы мягко бы сказать, он со мной флиртует. Уе. Ой, мама, Все нормально, вам спасибо. вам спасибо. Все, давайте, пока-пока. Вот, в принципе, Так и живет, да? Oydan ne gelsen git geç şurapları malaylar. Gurip bulur malaylar.
Мен білуімше сен жырларыңны өзің язасың. Әлбәттә, мин җырларны, сүзләрен барсын да үзем язам, үзем как бы менә миңа ничек кирәк, миңа ничек күңел, миңа ничек күңелгә ята, миңа бөтен үзем язам. Беренче язган жырыңны искә төшереп алыйк әле. Беренче язган җыр ул 13 яшьтә язылган җырлар, дуслар турында дип әйтимме соң инде, миңа хәтерләмим дисең, ул шундый теге кичкенә булса акыл белән язган дуслар, әйдә бергә булыйк, нәрсәгә без анда шундыйрак инде. Мин даже истә хәтерләмим, хәтерләмим ул җырны. Мин яратмыйм менә киреп киткәнбез икән, теге утырып мәҗбүри язу нидер менә. Менә бүген язырга кирәк. Ул беләм, булырга тиеш инде, но мин яратмыйм анда берне теге. Мин яратам менә случайный рифмаларны ялгыш килә, ул хоп, менә бүген паркта идем, берәр ситуация күрдем, анда катамаранда йөриләр. Опа, катамаран китте баштан, катамаранда, сулар сиптерә тегесе манса дигәндә. Вот шундый случайный рифмалар мин яратам, һәм аларны мин диктофонга һаман язып барам, основной фразаларны, һәм ул основной фразалардан мин дә отталкиваюсь, һәм шуларны шундый текстлар килеп чыга бездә. Һәм менә әлбәттә шундый фикер яши инде безнең халыкта дип әйтик, татар җәмәгатьчелегендә татарча рэп юк дигән. Син рэп бар ул дип үзеңнең иҗатыңны менә шундый җавап итеп бирә аласың? Мин әйтерим бар, нисәгә менә көндә, бүген көндә менә мин иҗат итәм бит, ул мин үземне, теге җырчы дип әйтә алмыйм, нидер моңлы, анда мин үземне әйтерим, теге урам рэпер дип, теге урамнан килгән җырларны, ул теге шигырьләр дип әйтим мин. Әлбәттә ул бар, менә мин нәрсә ясыйм, как бы мин что я творю, как бы кешеләргә кызык, менә бит кызлар бана килми бит. Әйтергә була, рэп бар дип әйтә, әлбәттә. Мин үземне альтернативщик дип уйлыйм, чөнки мин үземне әйтмәсәм, нидер мин татар эстрадасында нәрсәдер анда нидер мин үземне гомумән йолдыз дип санамыйм, теге менә шундый гадимай, просто минем җырлар кешегә ошый, һәм ул теге белмим, мин теге йолдызлык шигырьдә миңа әйтмәгән, тимәгән дип теге юк анда әйберем, теге шундый гади, шундый әйтәм, шулай урамда йөрим, бөтен шул гайберләр киберим, шулай ашыйм, шунда бөтен кеше кая йөрим, мин дә шунда. Күптән түгел, синең Instagramдагы битеңдә һәм шулай ук Элвин Грейның Instagramдагы битендә сезнең уртак фотогыз чыкты. Бу нәрсәнең чагылышы? Бу дуслыкмы, бу иҗади дуслыкмы? Без аның белән таныштык бер клубта, чыгыш ясадык, шулай туры килде, миңа әйттеләр, Альберт, анда организатор инде миңа килде, әйтте, бер шундый көнне безнең клубның туган көне була ди. Бар, анда шундый ел кешеләр була. Әйттеләр инде, соответственно, шул Радикта була, анда Фәрит Низамиевлар, тагын нидер, татар Казан егетләре мөсөн, шундыйрак, тагын кемнәр. Әйбәт булыр име әйтәм, кеше булса, конечно, сөз әйдә, бар мөмкинлек чыгар. Әйдә, мин шуны чакырдык та. Мин килдем, мине каршы алдылар. Без бер мин оп килделәр, сопроводили аларның столикларына, шунда Радик утыра, шунда бүтән. Шуннан китте инде, теге ул минем җырны теге чыгышын карады, мин аныкын карадык. Шуннан соң без чыгыш ясадык та, ничесен мен әйтәм. Беренче киттек те юл табыз менә чыгыштан соң. Мин сабай мәйтәм, миңа төшеп, шабыр әйдә. Юк инде дип әйтеп тормам. Без ан белән барып бергә юл тик ул теге фоткага төшеп, совместный фоткага төшеп, шулай дип, бүген көндә теге хороший отношениедә дип әйтәм инде. Менә шундый сүзләр дә китте, имеш Нурминский белән Элвин Грейдан уртак ниндидер проект көтәргә дигән. Пока андый разговорлар булмады, чөнки мин теге килеп әйткән булсам, аңа теге менә Радик, сәлам, мин мог бу анда килергә. Радик, сәлам, әйдә фотка төшергә име? Әйдә, син вообще молодец, син теге шулай итеп теге. Безнеңчә малайларча әйткәнчә подшкурулец инде дип әйтәләр, андый бездә теге мин шундый телдә сөйләшәм теге менә. Нәрсә әйтә теге? Менә ялагайдан андый мин вообще яратмыйм андый кешеләрне, мин үземне андый миңа, ул миңа кеше приятный, ул молодец, ул добился, добивается или теге стремится теге. Аның үзенең эше бар, минем үземнең эше, аның үзенең тематикасы минем. Димәк, уртак проект дигән бер ул ялгыш фикер, дөрес түгел. Юк, ул әйбәт фикер, ул булырга тиеш, ул теге имеет место быть. Но булса әйбәт булыр, конечно. А так, һәр кешенең теге үз эше. Әгәр безнең йолдызлар бер точкада булса, Алла берсә, без беренче ясарбыз дип уйлыйм. Һәм менә ялгышмасам, синең инде барлык әйтергә кирәк трекларың үзеңнең генә. Синең бер кеше белән дә уртак проектларың юк. Син әйтеп киттең инде, ул кеше миңа кызык булса, мин танылмаган кеше белән дә яздырырга мөмкинмен дип. Менә көтелмиме якын киләчәктә берәрсе бер? Көтелә, миңа менә мин кешеләргә обещать түгел инде, ул мин теге миңа әйтәр, Альберт язам, мин лан яздырабыз, пока мин, потому что үзем теге эшләр белән йөрим, ә булай менә бер кыз кеше белән яздырам инде, Алла берсә килеп чыкса.
Миңа потому чөнки ул үземә кызык, яғни кыз белән язырга, именно припевта, анда теге, ну, бар бит, образ бик. Шуңа Алла берсә киләчәктә булачак. Сен жырларыңны социаль челтәрләрдә таратып танылган кеше, синең әле теге башта жырларыңны гына беләләр иде, үзеңне әле күреп, соңгы елларда гына таный башладылар, шулай бит. Менә син шушы жырларны яздыра башлаганда көткән идеңме шулай? Танылып китермен сәхнәләрдә жырлармын дип. Юк, мин бит үзем өчен менә бүтән ул минемчик башланды. Мин бүтән җырлыйм да, мин аны нидер показуха менә кешеләр бит нәрсә, миңа хәзер җибәрәр. Братан, репостлар яса, поддержи, әйдә үзең тегендә, монда әйтер. Минем гомердә андый, мин теге айдып та 20 дә 20 дә теге. Мин үземнең контактта, мин шундый юк, минем 1000 дә подписчик юк, мин Альберт Шарафутдинов торам контактта. Гом әбер, гади җырларны куяйм, теге менә. Гоман просто выставляю жерланы, там, кіші комментарийза, мен комментарий удаляю, мен даже не из-за комментариев никаких-то просто на публику, просто чисто для себя. Қортаға шалабыса, шындай мүмкінділік бұса, мен шой скамейкада отырып, шындай вақытлар болды, да, қызық болды, тегітлер білем, мында. Һәм янда өзімнің бүтін өткен оқиғаларына, бүтін эмоцияларын шындай берге тырышайым ол жерларда. Кішіге ұшаса ол жер, ол кіші сене әлі қойын таба ол жеріні, деге несегіне yazsan да, әлбәтте, ол продолжение бар, бүтінесе тауып өзіті. Абылай ул кемгә навязывать керек үзенә әйберне. Әмма хәзер бит инде теге әйтергә кирәк, башкаручылар жырларын ротацияга бирә, клипларын телевидениегә бирә. Сиңа бу кирәкме? Һәм сине без күрәчәкбезме киләчәктә менә татар музыкаль телерадио компанияләрендә? Үсең әйткәндә биреп карадык радиоларга, менә минем җырларны. Белмим инде, хәбит яшьләр мен үземнән чыгып әйтәм, яшьләр белән алышам, алар карамый, радио тыңламый бит, татарча алар тыңлый, күбрәк интернеттан, телефонда булган җырларны. Менә мин, допустим, историялар төшерәм, аны bir sut içinde 12.000 kişi qarayıb. Мен үземнең телефон белән күбрәк яшьләрне арталам, ул радиога абсолютно бик. Монда мин бушка һәм күбрәк эффективнее намного. Һәм син инде концертларда куеп йөри башладың районнарда. Менә кайсы районда аеруча үз итәләр сине? Менә ул бүтән районда үз итәләр, минем райондан башка. Чөнки Балтач белән Балтач районында торып үскән. Үзенең районда син бит постоянно шунда кешене сиңа әйләшә, кешене сине белә, теге урамда күрәсәләр. Инде кешегә синчиктер қызығы бітті. Әмірі шейтарайын растайғар, мен ойты тұтып қарайар мен. Шынна бетем, мен ойты теге қыздар мен ойты теге шенелар енді мен келесін шынна мен теге ялғанлап айтып түгіл теге арттырып. Серьезно мен кішілер енді білмей теге. Оларға алар кетер мен концерттан теге бәхетлі әнелерін жылап кеткенлері болды мен. Балалар деп мен теге 14-16 яш қыздар жылыйлар мен теге. Настолько шундай эмоциялар теге әлі ақырдан фотка түссек, олар енді бітті башында. Шыннан башқасы керек жылай бит. Сәлем. Йоқлай алмын. Не вот шундай хәлләр, яны хәтта безнең полиция хезмәткәрләре таный. Сәлам аларга. Яртамчыларны беләм, дусларым минем. Блай трэш бармаклар кисен. Бүтән Татарстанны почти йөреп чыктым дип әйтә алам. 1-2 генә район калды, 1-3-4 бәлки калгандыр, мин барам. Но без аны уже исәпләп куйдык, ул безне исәбәр. Дуслар, Алла бирсә без аны килербез. Сезнең районга күрешебез. Әзер булыгыз. Сезон ачылгач та, бәлки җәй көне, бәлки соңрак. Менә без обязательно киләчәкбез. Киләчәккә планнар әлбәттә бу минем творчество дип әйтәм инде барса, шулай ук ул актуаль булса, кешегә ул ошаса, кеше аны шит күрмәсә, дигән теге, все туйдык дип әйтмәсә, мин әлбәттә шулай эшләргә. Әгәр кеше инде мине тыңламый башласа, ну, теге ул не исключено, ул теге мин как есть принимаю, нормально принимаю. Монда булмаса, китермен анда урман шабарга белмәсәм, мин беренсе анда ясармын, фигуркалар булмасам, мин белмим инде теге стройкага китермен, рәсем ясармын, белмим. Табармын теге югалып калырга ярамый бу дөньяда, һәм никому не советую, дуслар. Үзегездән табыгыз бер һөнәрдә. Бу сорауны да бирмей кала алмыйм, Альберт. Синең белән күрешкәч, менә үтеп китте, кызлар да карап калды. Бүгенге көндә Нурминскийның бармы йөргән кызы? Бүгенге көндә Нурминскийның кызы юк. Кызлар дусале. Юк, нәрсәгә юк, чөнки беләсезме, менә һәм мин кыз булса инде, допустим, предположим, теге. Мин
үйренбейтін райондар ғайыр, мен анда шулық қызлар білен құшақланышам, анда кімдер фан. Ол менға, во-первых, өзіме не удобно болады, мен өзімнен қыз бола тұрып, мен білешекмен, ол менің қызбам, мен өзіме позволяю шындай бірлер, онда қайдар убіп талара керегін, ол сұрайлар, убіп шүнде, пожалуйста, онда қайдар құшақлап тұра, қайдар шешіп тұра, элементарно флирт тағып ну, әйтерге дейбен. Ол, соответственно, мен қызға шамайшақ, қам, мен әйтерге керек, мотор мен мында кеттім, мотор мен мында ектім, ол мені оңламасқа да, может, во-вторых, ол теге, өзінің қызыңға да, сен сөйлеғансың екен, теге, онға да внимание болады ешбейді, а мені мына бұл творчество білем, мен онға тек внимание бере алмайшақпын. Қамына соңғы жырың, лайкнулмысың? Лайкнулмасың? Ай? Ай? Аның yazılı тарихы нешегірек? Вот как раз таки бик бәйлі тема болды. Ол вообще мен бір қызбен аралашам, мен көп кішілі аралашам етегім. Мен айтайын бұл қыз. Альбертті тағын теге қызларыны лайк етті бітірін. Әменне лайкнулмасын. Ол теге просто қоян білсен ол. Әмен тегіне етті кетіп. Лайкнулмасын. Ай? Міне ол жыр. Мен бір сағат үшін езім. Мен думал, ол не зайдет деп. А ол жыр вообще прям бүтін кіші. Татарстан сошел с ума, меня уже комментарии завышал, да вообще. Ой, эй, давайте этот, я что-то, блин, ну спалили. Что-то есть. Тут все необходимо, короче, вот мое первое питание, блин, все спалили, да? Ну ладно. Норвежский шудан шыйды. Нет, шумеем, этлер бар, мен шуларға теге оқшауға там видео говорит, шақырдан қайтады дейді, мен екі рет аубайларда өзімді. Яран Альберт, рахмат. Все, давай, биграфат елгіз. Все, давай сен салат кет.